Кадерле дуслар, хөрмәтле тамашачылар. Мин бүген Чехия иленең баш каласы булган Прага каласының нәкъ үзәк мәйданында басып торам. Һәм биредә полиция хезмәткәрләре белән алдан килешмичә теләсә кем, теләсә кайчан, теләсә нинди темага митинг уздыралар. Һәм бүген мин дә митинг уздырырга булдым. Аның темасы поэзия, шигърият. Габдулла Тукай, шагыйрь. Yıllar öte bara торгач картайсам да, бөкрем чыгып бетсә дә, хәлдән тайсам да, күңелем минем яп-яш калыр һич картаймас. Җаным көчле булып калыр хәлдән таймас. Күңелемдә минем шигырь утым саумы, күтәрәм мин карт булсам да уртауны. Күңелемдә көн һаман аяз, һаман да яз. Шагыйрь күңелендә кыш булмый да кар яумый. Булмамын юк. Картайсам да чын карт кеби, утырмам тик юк бар теләк тели, менмәмен Ходай кушса мич башына. Шигырьләрдән килер миңа кирәк җылы. Җырлый үләрмен мин үлгәндә дә. Дәшми калмам Азраилне күргәндә дә. Без китәбез, сез каласыз дип җырлармын җәсәдемне туфрак берлә күмгәндә дә.